бисмиллахир рахманир рахим. Мехурбан, хам махаббат иясы болған Аллах исімі білен. Иқтибарыңызға бүтін дүния татарлары конгресінің Башқұртстан вакиллігі, хам Башқұртстан татарлары милли мәдени автономиясының бүйік ислам тағлиметіне бағышланған дини іштимағи программасының нөбеттегі шығарылышын тақдим етеміз. Ассаламу алейкум, ғазиз милләт. Бүтін дүния татарлары конгресінің Башқұртстан вакиллігі Jamhuriyatimizning turli tibaklardan uchrashuvlarin sizlarga taqdim eta. Bugun biz Balabay ham Yarmakay rayon markazlarinda bo'lashamiz. Qorshig'izda Yarmakay rayonining uzagina kirish yo'lindagi kichkina bir tarixiy masjid. Ayyi, xalqimizning tuplam-tuplam bo'lib yashagan o'rinlarinda duvarlari, kibitlari Мәдәният йортларыда булмауы мөмкин, ләкин халкыбыз яшәгән җирдә һәр вакыт гыйбадәт урыны бар. Мәсҗид ул шундый бер нурлы кандилдер, ул һәр өйгә яктылык шәшәр. Шундый өйләрнең абруе артсын дип Аллаһ Тәгала үзенең исемен зикер итәргә рөхсәт итте. Әнә шулай олуг халкыбыз Аллаһының исемен зикер итеп гомер кичерә. Ошбу очрашуларыбыз, күрешүләребез Балабай шәһәренең зыялылары, иҗтимагый үзәк вәкилләре белән күрешүдән башланды. Бөтен дөнья татарлары конгресының Башкортстан вәкиллегенең җитәкчесе Ихлас мәчетенең имам-хатыбы Әмир улы Альфред Дәүләтшин ватан, милләт, дин һәм исламият өчен тугры хизмәт итүчеләргә рәхмәт хатларын тапшырды. Балабай шәһәренең мәгънәви һавасын һәм милли хәрәкәтебезгә җан өрүчеләр үзләренең яшәү хаятлары хакында әнә шулай бәян иттеләр. Иң беренче әйтәсем килә сезгә Балабай шәһәренә килеп, безнең белән танышып, Балабай шәһәрләре белән танышып, татарларның тормышын ничек яшәп атулары турында сораштырып тирән итеп сораштырып китүгез өчен, килгәнегез өчен зур рәхмәт. Белмәй татарлары белгүчә бик тырыш. Кайсы бер вакытта усал, үзләренең кирәкле якларын, кирәкле мәсьәләләрен шишәргә таләпле итеп сорап, бүтән милләтләр белән дус булып, бүтән милләтләр белән бер-берсенә ярдәм итешеп, хакимият белән киңәштә яшәп, шулай итеп эшләп яшәп ятабыз. Эшмәкәрләр, Балабай татар эшмәкәрләре турында әйтәсем килә, алар Балабайдә генә түгел, якын тирә районнарда үрнәк, тырыш, үзләренең шулчаклы башлы, тырыш, татар булыкларын күрсәтеп яшәгәннәр өчен ул егетләргә, ул кызларга мин шәкъатам аларга. Алар бер вакытта да зорланмыйлар. Бер вакытта да бу эшкә без эшләмибез, булай итеп бармыйбыз дип тормыйлар. Менә шул чаклы тырыш үзебезнең безнең татарларыбыз инде. Безнең татарларыбыз дим Роберт агай Миннуллинның мәрхумның сүзләре белән. Безнең татарларыбыз да шундый. Бер-берсенә ярдәмчеләр. Айрыча әйтеп китәсем килә, эшкуарлар, татар эшкуарлары. Алар бер-берсенә шул чаклы ярдәмчеләр. Алар бер-берсенә просто менә бер звоноктан уже кирәк, нәрсә кирәк, ничек итеп ярдәм итеп, ничек итеп бер-берсен күтәреп җибәрергә кирәк. Шуны бөтен эшләрен рәсенә эшләп торалар. Әгәр дә гомумән татар тормышын эшләргә кирәк булганда инде, алар без бер телефондан бер шалтыратсак, һәр менә җыелып алабыз. Нинди мәсьәләләрне шишәргә кирәк, кемгә ярдәм итәргә кирәк. Шундый вакытта без гомумән бердәм халык. Бердәм халык без татарлар Белебей районындагы бердән булып татар әниләрен хакында кичә үткәрдек. Залыбыз тулы булды. Татар укытучысы
ғұмыр бойы татар оқытушылары әзірлеген оқытушымыз, Илгизар Султановичның юбилей кешесін өткердік. Зал туп тулы болды. Оңыншы әнелер турында сонды бір шара өткердік. Залымыз туп тулы болды. Біздің мұнашыл Аққалфақ группасы, Балқыш концертный группаларымыз, олар жилалар жиған кешелерге халық міне ағылып келелер. Сұрылар ұрамда татар апалары, татар туғаннар, ұшыраған қардашылар. Қошан енді үш тұрасыз еңадан дейлер. Біз етінде пәкі шылай аңлатамыз, пәкі шушы коронавирус, әзгіне түзігіз енді үш тұрамыз. Яқын тирә районларда да, яқын тирә түбәкләрдә дә безнең концерт группаларын барысында әйбәт беләләр. Беренчедән, Татарстан хөкүмәтенә зур рәхмәтле мин. Сул чаклы зур рәхмәтле, чөнки алар елда мин белгәнегенә 5-6 шара үткәрәләр. Үзләре хакына Башкортстаннан, бүтән төбәкләрдән җыялар, чит илләрдән җыялар татарлар бер-беребез белән очрашабыз. Киңәшләшәбез. Менә мин белән Бәләбәй татар җегетләре барып, шунда бер-берсе танышып, хәзер бездә ат фирмалары ачтылар. Хәзер бездә балык фирмалары ачтылар. Пенза Урал татарлары белән очрашып, шулардан балыкларын ничек үрчетәләр. Пенза татарлары белән очрашып, атлар фирмасы белән ничек эшләргә. Вот Айрис дигән җегетебезнең хәзер 100 аты бар. Вот шундый. Шуңа күрәм Татарстанның хөкүмәтенә бик зур рәхмәтлемен. Алар безгә дөньядагы татарлар белән очрашырга, галимнәр белән очрашырга, татар тормышының бездә Башкортстанда гына түгел, бүтән төбәкләрдә ничек яшәп яталар, тырышып яталар, бер-берсенә кулларын сузып торалар. Менә Баулыга, Азнакай бу яктагы Бүгелмәгә безнең эшмәкәрләр һәр сайын барып торалар, бер-берсеннән оралышып. Менә шулай татар тормышы, татарларның чит илдә дә, шул чит якларда да тырышып, укып, балаларын укытып, үзләре артыннан туганнарын өндәп, менә шулай яшәүләре миңа бик шат. Безнең киләчәгебез бар. Бөек Ватан сугышы героена лайык булган татар ханымнары арасында Мәгүбә Хөсәйин кызы Сыртланова да бар. Ул Башкортстан Республикабыз Бәләбәй шәһәрендә туган. 1912 елда, 25 июль көнендә. Әйе, аның кендек қаны тамған жер менә шушы урында. Хәзер бунда инде сәүдә үзәге төзелгән. Күрәсез, бу урамға Мәгүбә ханым Хөсәйин кызы Сыртланованың исеме бирелгән. Әнә шулай халкыбызның хәтер тартмасында аның мөбарәк исеме саклана. Без әле Бәләбәй шәһәре Мәгүбә Сыртланова исемен йөрткән икенче шәһәр мәктәбенең мәйданында. Каршыбызда Мәгүбә Сыртлановага мәхәббәт бер һәйкәл. Нәк галим әйткәнчә, дөньяга килеп тә хакны белмәгән, тарихны укып та гыйбрәт алмаган. Синең дә гамәл дәфтәрең төрелер бер көн урының җәһәннәмдә. Жәйлер бір күн деп яза. Бұл тарихи вақиға. Жүһрәтле тарихшыбыз Дамир Исхақов әйткәнше, милләтне аякта тоткан күш ул тарихтыр. Тарихны ни кадәр яхшы белсәгез, бу кадәр гайрәтле белгеч булырсыз, деп бәян итә галим. Әйе, бу хакыйкаттыр. Хөсәйин кызы Мәгүбә ханым Сыртланова Бәләбәй шәһәренең икенче татар мәктәбен 1927 елда тамам итә. Бәләбәй шәһәренең Мәгүбә Сыртланова исемен йөрткән мәктәптә аның мөбарәк исеменә, гомеренә һәм каһарманлыгына багышланган музей хезмәт күрсәтә. Башкортстан Республикабыз, Ярмакай районындагы саяхатыбыз, безне җир йөзен
бізап ершеген милләттәшләре біз ғамыр кешерген Иске Турай ауылына алып келді. Бу ауылының нақ ортасында шәмдәлләрдәй балқып тұрған Мансаф мәшетінің манарасы орынлашқан. Шушы мәшетіні аяққа бастыру түзілуге өз ғамырын һәм ғайрат көрсәткән Флөр хазрәтләре Кашапов шуша ауылының имам хатиб вазифасын башкарышларының берсе. Флөр хазрәтләре халык тормышын, дини хаят хакында хакның хак булганын теләсәгез, хак булмаган юк булсын дип үз фикерен дәвам итте. Бу безнең үзәк дине нәзәтенә караган мәхәллә, шушы мәчетебезне инде без моннан 3 ел диярлек элек 2017 елның 17 декабрендә ачылыш булды танталалы. Муфти хәзрәт үзе килеп, монда без бәйрәм ясап үткәрдек, алхамдулилла. Инде бу мәчетне төзү турында тарихка кесәк, анда инде күптәннән булган күңелдә булган хыяллар, ниятләр белән, Аллаһның рәхмәте белән шушы мәчетне төзергә без тотындык һәм инде яхшы гына үзебезнең авылдан чыккан иганәчеләр булдылар. Аларның берсе инде шушы мәчет кырында гына туып үскән Ахмадиев Марат Мәгъсүм улы бик күп күләмдә акча белән ярдәм итте. Һәм инде икенчесе Зиганшин Рамиз Нәҗип улы, ул да күп кенә күләмдә акча белән безгә ярдәм итте. Инде калган ярдәмнәрне үзебезнең авылдашларыбыз, шушы авылда яшәүчеләр һәм шушы авылда туып үсеп башка җирләрдә яшәүчеләр ярдәм иттеләр. Шулай итеп без инде алхамдулилла ел ярым дигәндә шушы мәчетне төзеп бетереп кердек Алланың рәхмәте белән. Һәм инде мәчетебез хәзер көндә яхшы гына итеп эшләп бара, алхамдулилла. Бөтен дини йолаларны үткәрәбез монда. Ул бала тугач исем кушу булсын, никах үткәрүләр, һәм инде Коръән укулар, багышлаулар, һәм инде үзебезнең инде җомгаларыбызны, бәйрәмнәребезне үткәрәбез, һәм инде гаит намазлар, гаит бәйрәмнәребезне дә шушында үткәрәбез. Кешеләр бик күп киләләр, алхамдулилла, гаитләрдә бигрәк күп итеп, һәм инде без шунда эшлибез. Монда бәйрәм оештырабыз, табыннар корып, шул чаклы зур итеп, матур итеп, күңел итеп үткәрә идек моңынчы. Инде иншалла шушы дөньялар тынычланып, Аллаһа көннәрдә дә шулай итеп яшәргә насыйп булсын безгә. Шушы бәйрәмнәребезне үткәреп, Корбан бәйрәмнәре якынлашып килә, аларны үткәрергә насыйп булсын һәр барчабызга да. Инде шушы мәчетнең тагын тарихына килгәндә, бу мәчет төзелде 1914 елны шушы урында, шушы мәчет урынында яңа мәчет төзелеп, шушы мәчеткә Кашапов Мансафетдин, Кашафетдин улы, ул минем бабакам була, әтиемнең әтисе, ул аны монда тәгаенлиләр. Муфтиның указы белән монда килеп урнаша 14 елны, һәм инде 1925 елны аңарга яңадан мәзин итеп эшләр өчен, һәм инде шушы указ Муфти хәзрәт Ризаетдин бин Бархаддинның имзасы белән куелган. Ул сакланып, безнең көнгә хәтле алхамдулилла сакланып, шушы безнең мәчетебездә эленеп тора. Һәм инде бу мәчетне ачкан чагында без шушы Тәлгат Таҗетдин хәзрәткә, Муфти хәзрәткә күрсәтеп, шушы свидетельствоны рөхсәт сорадык шушы мәчеткә бабкайның исемен кушырга. Һәм инде аның рөхсәте белән һәм авылдашларының ризалыгы белән мәчетебезгә Мансаф исеме бирелде. Алхамдулилла, мәчетебез ачылганнан соң безнең мәчетләргә йөрүчеләрнең саннары әкренләп арта бара. Һәр барчасы да инде Аллаһ Тәаләнең барлыгына, берлегенә иман китереп, Аллаһ Тәаләне танып, җомгаларга йөриләр. Безнең монда 30лап, 35лап кеше йөри, алхамдулилла. Һәм инде шушы безнең авылыбызның мәгърифәтле дини икәнлеген күрсәтә. Һәм инде бу элек-электән килгән булган, чөнки безнең авылдан күренекле кешеләр чыккан булган. Шуларның берсе Шабаев Гариф, ул язучы шагыйр, һәм инде аның без ул авыл халкы барыбызда да аны хөрмәт итәләр, беләләр. Ул Муса Җәлил белән бергә Мәбит төрмәсендә утырып, шунда шаһит булып һәләк булган кеше. Аның исемен мәңгеләштерер өчен шушы авылның
фермеры, инде ул шәхси эшмәкәр Латыпов Раил Рәсим улы бик нық күш куйды, бик тырышты, үзенең хәләл кеше белән, үзенең тырышлыгы белән аңарга бюс ясатып, инде авылыбызның уртасында быел Әлхәмдүлилләһ аңарга шушы бюс урнаштырылды. Һәм инде безнең быел тагы шулай ук Бөек Ватан сугышында үлеп калган бөтен безнең авылдан киткән сугышчыларга да яңартылып, яңа шушы стеллы ачылды. Инде без шушы аларга һәр вакыт дуа кылып, аларга Аллаһтан рәхмәтен теләп монда яшибез, әлхәмдүлилләһ. Һәр милләтнең, һәр халыкның иң кыйммәтле, иң мөкаддәс байлыгы ул аның азатлыгы һәм хөрриәте. Безнең халкыбызда ирекле булып яшәүбез хакына төрле каһарманлык үрнәкләре белән тарихыбыз тулы. Әйе, милләтсез ватан таркалачак, ватансыз милләт буйсындырылачак, динсез милләт изеләчәк. Илебезнең, халкыбызның хөрриәте өчен шәһит булган Гариф Шабаевка багышланган стелла авылның мәркәзендә моңлы бер җыр кебек балкып торадыр. Әнә шулай. Бөек җиңүебезнең 75 еллык фазилатын каршылаганда Иске Турай халкы бер җыр белән, бер моң белән яши. Дөнья булгач, була инде аязы да таңы да, җанга рәхәт чаклары да мұңайтқан минутыда. Әмма Иске Турай халқы тұрмышқа ғашық, әр шәшәктән мұң ала, құшлар бала ұшырса да, шатлана, қызурлана. Бүгінгі программыбыз шының білән азағына яқынлашты. Иқтибарығыз үшін зур рахмет. Исән, имен яшик туғаннар, бір болып, тірі болып, ірі болып, ғамәлдә һәм фикірдә бір болық.